Исәнмесез, сез Татарстан 24 телеканалында Кукмара яңалыкларын карыйсыз. Аның мөһим вакыйгалары белән мин Миләүшә Хаҗиева таныштырырмын. Ә хәзер төп темалар турында кыскача. Күңелгә ошаган шөгыль. Китапханәче булырга уйламаган идем, ләкин шул юнәлешкә кереп китәргә туры килде. Роза Закирова 10 елга яккан китапханәче булып эшли. Куян осрау безнең мавыгу. Гади куяннар да бар, ана нәселлесе бар, ата-анасы бар. Ни өчен Гыйлемхан Хафизов куяннар үрчетә башлаган? Табигатьне саклыйбыз. Не надо вдоль дороги сажать. Сейчас надо вот во дворах, территориях, улицах. Кукмара агач утырту акциясенә кушылды. Спортны яратабыз. Мы очень ждали это чудо, и оно произошло. Районыбызда нинди спорт майданчыкларын ачтылар. Хайваннарны стерильләштерү һәм кастрацияләү. После операции животное должно находиться в попоне в течение 10 дней. Әлеге эшләрнең нинди уңай яклары бар? Геройлар онытылмый. Когда страна бросила клич на то, что нам нужны военнослужащие по контракту, Алмаз Федорович, не раздумывая, пришел в военкомат. Беренче номерлы гимназиядә тагын бер мемориаль такта ачылды. Китапхана ул күңел дәваханәсе. Анда эшләүчеләр, балалар һәм өлкәннәр өчен төрледән-төрле китаплар тәкъдим итәләр. Роза Закирова Зурсәрдек авылы мәктәбендә 10 елга яккан китапханәче булып эшли. Бүгенге көндә аның карамагында 18 меңнән артык китаплар һәм дәреслекләр бар. Китап яратканга күрә шушы һөнәргә килгәнмендер дип уйлыйм. Ул китапхана эше турында барысын да белә. Роза Закирова мәктәп китапханәсендә 10 елга якын эшли. Бу еллар дәвамында ул китапларны саклаучы гына түгел, укучылар өчен чын остаз, аларны укырга һәм танып белергә рухландыручы да булып тора. Безнең китапханәдә көннәр бик күңелле уза. Көн буе инде без монда балалар белән, балалар китап алалар, балалар белән төрле дәресләр үткәрәбез, төрле конкурсларга әзерләнәбез. Библиотеканың бер дә буш торганы юк. Бүгенге көндә китапханәдә 18 меңнән артык матур әдәбият китабы һәм дәреслекләр бар. Шулайда балалар өчен электрон мәгълүмат эзләү чаралары да каралган. Китапханәче сүзләренә караганда, китапларның ике төрлесе дә укучылар арасында киң таралыш алган. Электрон китаплар да кирәктер дип уйлыйм мин. Заманадан артта калмаска кирәктер. Ләкин шын теге китап исе килеп тора торган китапны уку, ул үзе бер рәхәт инде. Педагоглар һәм укучылар билгеләп үткәнчә, Роза Ринатовна һәр баланың күңеленә хуш килгән китап табарга һәм әдәбият турындагы белемнәрен уртаклашырга һәр вакыт ярдәм итәргә әзер. Безнең гимназияның китапханәсе бик бай. Һәм без кирәк вакытта бу китапханәгә бик еш йөрибез. Мин, мәсәлән, үзем әдәбият укытучысы буларак, дәреслектә булмаган әсәрләрне гел шушы китапханәдән табам. Китапханәче хезмәте җиңелләрдән түгел, әмма бу һөнәрне сайлаган кешеләр үз эшләренә тугры калып, кешеләргә китаплар аша аң белем алып киләләр. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Гыйлемхан Хафизов 40 елдан артык куяннар үрчетә. Аның бу сөйкемле җан ияләрен каравы аңа шатлык кына китермичә, ир-атка буш вакытын файда белән үткәрергә дә мөмкинлек бирә. Куян асраучыда безнең төшерү төркеме дә кунакта булды. Куян асрау бик җиңел дә түгел, бик авыр да түгел. Ногалар ашарга сорап кычкырмый, шунысы яхшы. Гыйлемхан Хафизов кечкенәдән хайваннарны ярата. Ул аларны сату өчен түгел, яраткан шөгыль булганга асрый. Ташкент шәһәрендә участковый булып эшләгәндә үк ул куяннар үрчеткән. 40 ел элек Гыйлемхан Хафизов туган якларына әйләнеп кайта һәм хәзерге вакытта ул Зурсәрдек авылында яши. Үзенең шөгылен ул монда да дәвам иткән. Ул чагында куяны зурлар яулар. Шуннан асрап кеттем инде мин аны. Кызыгып. Малайларның куяны ясынан эзләп табалар инде кичәншәндә. Куяны ясына кереп утыралар. Хәзерге вакытта аның хуҗалыгында 20дән артык куян бар. Алар уңайлы шартларда яшиләр һәм бу хайваннар өчен билгеле бер рационда төзелгән. Булган әйберне салам инде. Пишән әзерләйм. Ашлыктан нәрсә бирәм? Арпа бирәм, солы бирәм. Кичкәнә кешер яфрагы, шөгәннәр яфрагы, шуларны бирәм. Куяннарны үрчетү Хафизовларда гаилә эшенә үрелгән. Гыйлемхан абыйга бу эштә хәзер хатыны, балалары һәм оныклары булыша. Карый бабай, карый җентекләп карый, яратып карый. Яратмаса очрамас инде, туктатта дип карадык.
Тазалыгы шуңа хәтле 77 белән бер. Галимхан абый әйтүенчә, аның шөгыле хайваннарга мәхәббәт һәм үз эше белән мавыгуның олы яшьтә актив һәм бәхетле тормыш сүре була алуына дәлил булып тора. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Ел сайын үткәрелә торган агач утырту акциясе шәһәр урамнарында, ишек алларында һәм паркларында уза. Быел онда балалар, битараф булмаган шәһәр кешеләре һәм район администрациясе катнашты. Эко-волонтерлар белән без дә аралаштык. Деревья это все-таки очень красиво, можно даже посадить яблоню, чтобы кушать яблоки. Кулга көрәкләр, чиләкләр алып, мәктәп укучылары күмәкләшеп агачлар утырту акциясенә кушылдылар. Мондый яшел хәрәкәт быел Кукмарада беренче мәртәбә үткәрелә. Я просто всей душой рада. Это же расцветает наш. Мин бу вакыйгага чын күңелемнән шат. Бу бит безнең Кукмарабыз чәчәк ата яшелләнә дигән сүз. Яшел шәһәр ул чиста һава һәм матурлык. Кешеләр шатланып, әлеге матурлыкка хатурланып йөриячәк. Район башлыгы шулай ук акциядә катнашты һәм үзенең дә бала чакта агач утыртканын искә алды. Мы когда в школе учились, вдоль дорог сажали мы посадки, лесопосадки. Вот они сейчас выросли, вот они такие маленькие их сажали, они выросли. Сейчас я вот езжу и наблюдаю, какими бы были, как они растут и какими бы были маленькие. Бу игелекле инициативада актив катнашкан яшь волонтерлар һәр кешенең кечкенә генә өлеше дә шәһәр тормышында сизелерлек үзгәрешләр китерергә мөмкин дип саныйлар. Я не первый раз уже участвую с классом в такой акции. Без класс белән мондый акциядә беренче тапкыр гына катнашмыйбыз. Җәй сайын яр буенда мәктәптә агачларга су сибәбез. Без моны булай гына түгел, кешеләргә күңелле булсын һәм безнең әйләнә-тирә мөхит күпкә матуррак һәм яхшырак булсын өчен эшлибез. Мне нравится эта акция, потому что Миңа бу акция ошый, чөнки без шәһәребезнең экологиясын һәм матурлыгын саклыйбыз. Ел сайын Кукмара районында төрле токымдагы 100дән артык агач утыртыла. Шәһәр халкы һәм кунаклар өчен табигатьнең яңа почмаклары булдырыла. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Хәзер Манзарас авылы һәм Таишева микрорайоны халкы өчен футбол, волейбол яки баскетбол уйный торган урыннар ачылды. Биредә бер юлы 2 спорт мәйданчыгы булдырылды. Бу объектлар спорт белән шөгыльләнергә теләүчеләр өчен актив ял итү һәм сәламәт яшәү рәвеше алып бару өчен менә дигән урын булачак. Кукмара районында бер юлы 2 яңа спорт мәйданчыгы ачылды. Бу җирле халык һәм спорт сөючеләр өчен әһәмиятле вакыйгаларның берсе. Ахыргы елларда районда спортка күп игътибар бирелә, күп спорт мәйданчыклары төзелә. Инде алга таба безнең төп бурычларның берсе булып, шушы спорт площадкаларын буш тотмыйча зур җиңүләргә ирешергә язсын. Беренче мәйданчык мини-футбол өчен билгеләнгән. Бу яшь спортчыларга һәм өлкәннәргә үзләренең күнекмәләрен һәм физик формаларын яхшыртып, яраткан спорт төре белән актив шөгыльләнергә мөмкинлек бирәчәк. Икенче волейбол, баскетбол мәйданчыгы, команда уеннары һәм тренировкалар өчен менә дигән урын. Не только подрастающее поколение. Үсеп килүче буын гына түгел, өлкәннәрне дә, авылларыбызда яшәүчеләрне дә бу мәйданчыкларда уйнауларын күрәбез. Аларның күбесе актив тормыш рәвеше алып бара. Шул сәбәпле Таишева зонасында бу мәйданчыкларга ихтыяҗ зур иде. Уенчылар инде яңа спорт мәйданчыгының бөтен уңайлыкларын уен вакытында күрә алдылар. Она лучше, покрытие здесь намного лучше, сами кольца тоже намного лучше, в них удобнее бросать. Да, будем сюда приходить. Нам здесь очень понравилось. Киләчәктә җирле халыкны спорт белән шөгыльләнү һәм сәламәт яшәү рәвешенә кызыксындыруны арттыру максатыннан авылларда да спорт мәйданчыкларын күбрәк төзү планлаштырыла. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Кукмара ветеринария берләшмәсендә көн сайын диярлек мәче һәм этләрне стерильләштерү һәм кастрацияләү процедуралары уза. Белгечләр ассызыклаганча, бу чараларның бик күп уңай аспектлары бар. Шул исәптән йортсыз хайваннарны контрольдә тоту һәм төрле авырулар куркынычын киметү. Беллага нибары берничә ай гына һәм хуҗалары аны беренче тапкыр прививкага алып килгәннәр. Әмма вакцина кадаганча хайваннарга гельминтлардан дару бирергә кирәк. Белгечләр әйтүенчә, саклану өчен бу бердән-бер процедура түгел. Стерильләштерү һәм кастрацияләү процедуралары мөһим чаралардан санала.
при этом есть свои плюсы, в основном плюсы. Бу вакытта үз плюслары да бар. Бу начар авырулар барлыкка килүдән саклый. Моннан кала процедураны узган хайваннар өйдән качмыйлар, тынычрак булалар. Стерильләштерү һәм кастрацияләү процедураларының уңай яклары булса да, күпләр бу эшне хупламыйлар. Животное как бы все равно должно быть таким же, как и человек. Хайваннар бит инде алар кешеләр кебек үк. Шуңа да алар белән бу эшне эшлисе килми. Хайваннарны һәр вакыт яхшылык белән тәрбияләргә кирәк. Һәр кемнең фикере төрле булуга карамастан, Кукмара ветеринария берләшмәсе хезмәткәрләре кешеләргә хайваннарның сәламәтлеге өчен нигезле карарлар кабул иткәндә ярдәм итәргә тырышып, килүчеләр белән аңлату әңгәмәләре үткәрүләрен дәвам итәләр. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Тынычлык һәм иминлек өчен гомерен биргән укучы турындагы истәлекләр аны белгән һәр кемнең йөрәгендә яшәячәк. Кукмараның 1-нче гимназиясендә 2-нче мемориаль токта куелды. Әлеге вакыйга турында тулырак киләсе язмада. Я не знаю, сможет ли это быть словами утешения, но Алмаз Эльдаровича привезли. Пусть в земле, но он дома. Ярдәмчел хезмәт сөючән һәм батыр. Алмаз Яхфәровны белгән һәр кешенең хәтерендә ул һәр вакыт шундый булып калачак. Ул узган елның 19 ноябрендә Авдеевка штурмы вакытында хәрби бурычын үтәгәндә һәлак булган. Минем малай контрактны добровольчество киттеме? Үсеп китте. Батыр һәлак булды. Апкайтып Аллага шөкер апкайтып җилләдегеме? Дөресен әйткәндә исән сау безнең кешегә рәхмәт телим монда. Исәнлек саулык телим безнең кешегә. Чыгарылыш сыйныф укучысының исемен мәңгеләштерү өчен Кукмараның 1-нче гимназиясендә мемориаль токта урнаштырдылар. Бу көнне укытучылар аны игелекле һәм ярдәмчел укучы буларак искә алдылар. Бик тәртипле, тырыш, спортны яратучан, чик күңелле, шундый егет булып истә калды безне. Мемориаль токтаны ачу тантанасында аның дуслары һәм сыйныфташлары җылы хатирәләре белән уртаклаштылар. Без аның белән әле сыйныфташларына түгел, авылдашлар да. Алмаз кеше яшьтән әтисе белән тракторга утырып, игенчелек хезмәтенең бөтен авырлыгын белеп үскән кеше. Катнашучылар геройны 1 минутлык белән искә алдылар һәм истәлек токтасына чәчәкләр салдылар. Хәрби бурычын үтәгәндә күрсәткән батырлыгы һәм фидакарлыгы өчен Алмаз Яхфәров һәлак булганнан соң батырлык ордены белән бүләкләнде. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Хөрмәтле тамашачылар, яңалыклар тапшыруы ахырына якынлашты. Мин Миләүшә Хаҗиева сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр.